Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алгадыба койбір темалар турында. Түзүүгө каршы 30-нчы комплекста яшәүчеләр кәрәзле илемдә вышкасын булдыруга каршы. Зоопарк ябыламы? Чолотова хәбәрчесе Тулпар от спорт мәктәбендә хәлнең ничек торганын үз күзләре белән күреп кайтты. Соңгы тәүлектә Татарстанда яшәүче 85 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Чаллыда узган тәүлектә коронавирусның тагын 9 яңа очрагы теркәлде. Шулай итеп, 26 гыйнварга Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 15623 очрагы билгеле. Аларның 12040-ы терелгән, 90-ы узган тәүлектә. Татарстан министрлар кабинеты республиканың кайбер территорияләрендә Африка ноғыз чумасы таралуга бәйле рәвештә хайваннарны ябырга һәм терлекчелек продуктларын алырга карар кылды. Африка чумасының соңгы очрагы Әлмәт районында ачыкланган. Шуңа күрә авыру чыганагы зонасында 5 километр арада шәхси хуҗалыклардан дуңгызлар алынган. Хәзерге вакытта Тукай һәм Алабуга районнарында контроль дәвам иттерелә. Бүгенге көндә малларны алу зарурлыгы юк. Чаллы зоопарк ябык. Социаль шелтерләрдә шәһәрдәшләр шундый хәбәр калдырган. Кулланучылар мәгълүматларына караганда, алар от спорт мәктәбенә барырга ниятләгән, тик зоопарк территориясына аларны кертмәгәннәр. Бердәге хайваннарны кая урнаштырганнар һәм Чаллы зоопарк ишекләрен ачачакмы? Толырак алдагы материалда. Безнең төшерү төркеменә камерасыз гына зоопарк территориясына керергә рөхсәт иттеләр. Хайваннарны без бик яхшы хәлдә күрдек. Бүрләр әле монда, чалларның яраткан арысланнары Киары да бар. Әмма хәзерге вакытта зоопаркка килүчеләр өчен чыннан да ул ябык. Хайваннарның күбесе әле Тулпар от спорт мәктәбе территориясында. Бердән-бер чыгарылган хайваннар ул тимгелле буланнар. Мөгезле хайваннарны суд карары буенча алып киттеләр дип сөйләде от спорт мәктәбе директоры урынбасары. Зоопаркта башка хайваннар туту әлеге сорау астында кала. Это все решается. Пока что это, так скажем, в процессе решения данного вопроса. Поэтому тут точно и четко я ответить пока не могу. Вот, остались волки, львица, страус. Пожалуйста. Но сейчас, на данный момент, наш зооуголок закрыт для посещения людьми. Вот, ведутся определенные технические работы, поэтому, чтобы у животных и так сейчас небольшой стресс. Барлык кыйынлыкларга карамастан, җитәкчелек зоопаркны бөтенләй ябарга җыенмый. Бер атнадан эшне яңарту планлаштырыла. От спортына өйрәтү буенча мәктәп эшчәнлеге хәзердә дәвам итә. Лилия Гатина, Валерия Новожилова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Үтәргә авыр Чалтывының кайнар элемтәсенә Орловка бистәсендә яшәүчеләр мөрәҗәгать итте. Чаллыларның сүзләренә караганда, Орловка чиркәү янында җирле юл буйлап бару мөмкин түгел. Халык әйтүенчә, ремонттан соң машиналарга йөрү өлеше тар булганлыктан, хәл кышын тагы да катлауланды. Урынга хәбәрчебез чыкты. Орловка чиркәве янында җирле юл буйлап йөрү кыен дип раслый бистәдә яшәүчеләр. 2019 елда куркынычсыз һәм сыйфатлы автомобиль юллары илкүләм проекты кысаларында капиталь төзекләндерелгәннән соң юл бик тарайган. Кышкы чорда бу проблеманы барлыкка килгән колея кискенләштерде. Сейчас вот два транспорта никак не разъезжаются. Тут надо понимать, что это частный сектор. Тут есть у некоторых людей частные КАМАЗы, в том числе Чистый город также ездит этот мусоровоз. Два КАМАЗа встречаются, они уже не разъезжаются. Я не знаю, какие стандарты, когда КАМАЗ почти 2,40 ширина, один КАМАЗ, а у них там 5, что ли, вот эта ширина дороги. И постоянно вот эта проблема. Юлның таралгыннан тыш җәяүлеләрне һәм машина йөртүчеләрне чистартылмаган юлда борчый. Очень многие застревают, потом приходится вытаскивать. Поэтому лучше уж чистить, чтобы две машины могли спокойно разъехаться. Это же неудобно. О чем речь-то? Неудобно это вообще. А почему неудобно? Ну, дороги узкие. Вот моя машина, вообще ее выкидывают из колеи. Тут аварии только так может быть. В общем-то, конечно, в городе-то поприличнее дороги по проспектам, но вот по таким вот местным дорогам, вот сейчас едешь и не знаешь, тебя из колеи чуть-чуть выбьет и вот это вот. То есть, конечно, плохо, дело плохо пока. Хәлгә аңлатма бирүне сорап, бер шәһәр хакимиятенә мөрәҗәгать иттек. Башкарма комитетның мәгълүмат сәясәте һәм шәһәрчелек белән элемтә идарәсе башлыгы Рима Мөхәммәтҗанова аңлатканча, Ярчалы проспекты буенча автомобиль юлына капиталь ремонтлау ясау ЮХИДИ белән килештерелгән проект нигезендә башкарылган. Хәзерге вакытта юл хәрәкәтен оештыру схемасына үзгәрешләр кертү каралмаган. Чиркәү янында парковка урыннары булдырылган, хәзерге вакытта юл чистартылган. Лилия Гатина, Айдар Мусин, яңалыклар.
Кәрәзле элемтә вышкасына қаршы көрәшәләр шолда 30 микрорайонда яшәүчеләр үз йортлары һәм балалар учреждениялары янында кәрәзле элемтә каланчасын урнаштыруга каршы канәгатьсезлек белдерүчеләр Чолотовы кайнар элемтәсенә мөрәҗәгать итте. Все происходило в воскресенье, в нерабочее время, и когда уже сумерки. Когда народ не обращает. У нас здесь, понимаете, вот здесь теплотрасса проходит, вот прямо вот здесь. Сәгать кичке 5 ял көннәре урамга чыкканнан соң ис китмәле хәлгә тап булалар. Эшчеләр җылылык трассасы янында казу эшләрен башкарган, аны башкаруга рөхсәт документларын смартфондагы тонык фотографиялар белән күрсәткән. Полиция чакыртырга туры килде дип сөйләде Вячеслав Шарапин. Меня больше всего интересовала документация и разрешение на это все, чего у них в данный момент не было. И после того, как полиция сказала, что полиция приедет, они свернулись и уехали. Хәзерге вакытта халык вышка кую якын тирә йортларда яшәүчеләрнең сәламәтлегенә генә түгел, балаларга да тискәре йогынты ясар дип борчыла. Чөнки 15 метрда гына мәктәп һәм институт урнашкан, мобиль каланчаның тәэсир итү радиусы халык сүзләренә караганда 3 километрга якын. Мы против, конечно, всего. Нам просто жалко наших детей, которые учатся в этой школе. Пусть они даже не наши, но они же дети. Халык имзалар җыярга һәм прокуратурага мөрәҗәгать итәргә ниятли, без вакыйгалар үсешен күзәтеп барачакбыз. Лилия Гатина, Диана Малярова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Николай Лимаев исемендәге Бигиш аэропортын реконструкцияләүнең икенче чиратын 2021 елда федераль бюджет акчалары хисабына тәмамларга планлаштыралар. Бу хакта Йомгаклау коллегиясендә Татарстан Республикасы транспорт министры Фәрит Ханифов хәбәр итте. Реконструкция кысаларында аэропорт периметры буенча кыймалар алмаштырылачак һәм аны техник саклау чаралары белән җиһазландырылачак. Патруль юлын төзиячәкләр, шулай ук планда Түбән Кама Бигиш аэродромында учу-китү төшү полосын реконструкцияләү. Объекты буенча Татарстан бюджеты акчалары хисабына проект тикшеренү эшләрен башкару. Без сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән саубулашам. Исән-имин булыгыз. Все напольные покрытия в салоне «Мастер Пол». Проектирование и дизайн пола, доставка, качественная укладка и гарантия от 15 лет. Знаем о напольных покрытиях все. «Мастер Пол». Торговый центр Королев, 2-й этаж. Телефон 20 04 11.